барысы 2389 кеше под наблюдением тора. Ничә? 2389. Так. Так, анализлар безнең 2071 анализ алынган, әзер анализлар 1878, безнең в работе 193 анализ. Анализлар буенча әзрәк кенә безнең проблемалар бар, бик кайтып җитми, чөнки безнең күп кенә авыруларга операцияләргә бара кирәк, башка учреждениеләргә, организацияләргә бара кирәк, кайтып авыррак кайта анализлар. Менә шул подтвержденный ундүрт тора инде. Подтвержденный шул 14 килеш тора, башкалар юк. Безнең инде амбулаторный лечение бүгенге көндә ала 271 кеше, пневмония белән 185 кеше, Чаллыда безнең 45 кеше ята. 45 кеше Чаллыда ята. Безнең үзебезнең больницада тоже яталар уже, 4 кеше. Безнең үзебезнең инфекционный отделениедә ята. Амбулаторный лечениедә алалар 38 процент, вылеченныйлар 69 процент пневмония белән инде, и үлгәннәр 18 кеше, 2,4 процент тәшкил итә. Пневмония безнең 272 кеше лечение алган, 38 процент, вылеченныйлар безнең население 20 нче елда 11 407, 163 процентка күбрәк. Количество умерших от болезни органов дыхания ун айга инде бу безнең. Смертность безнең 100 мең кешегә тәшкил итә 44 и ун айга быел 163,4. Пневмония безнең зарегистрировано 269 кеше ун айга узган ел булган, быел 575. 340 кешегә артыграк инде. И заболевание безнең пневмония 803 и 1970 кеше ун айга 2020. Ай буе безнең 871, быел 1787. 916 кешегә күбрәк тәшкил итә инде. И заболевание безнең 2929, быел 6081. Безнең инде плановый эш бара. Шушы плановый эшләр безнең пролечено безнең бөтенесе быел 3720 кеше, 94 процентка план безнең үтәлеш бара. Болай кирәк түгел, ни буенча? Ни? Регионнарга теге ушайларны җибәрә башлаган дигәннәр. Нәрсә, бармы анда? Аның буенча килде, бу гына килде приказ. Так, әйе. Приказ бу гына килде, аның приказы килде. То, что без бесплатно бирергә тиеш анда даруларны, ну анда анда язылган инде, кемнәр булган в контакте ковид белән и кемнәр ковид белән чирләгән. Шалтыратып әйтте, менә Дексаметон гормоннар кайда, Гриппферон кайтты, противо ниләр кайтты, азитромицин антибиотик кайтты дип шалтыратып кичә. Халыкка беренчедән җиткерергә кирәк менә моны, икенчедән ни, менә чеку булырга кирәк. Әгәр дә мондый ниләр бар икән, давай без Ләйсән без анда подключаться итәргә тиешбез. Фазлыева үткәрәсезме менә шуңа күрә кирәк икән монда да күтәрер бу вопрос. Ана менә ул инде күтәрелер менә. Фазлыева үткәрәчәк нас пока. Нигә без дөрес анализ куймаганнар, Путин биргән ушкайныйны алмый калырга тиеш? Инфаркт белән спадион сегменты СТ җибәреп очраклыгы 22 кеше киткән узган ел, быел 17 кеше киткән, быел әзрәк, минус 5, тромболиз эшләнгән узган ел 16 булса, быел 15, минус 1. Плановый порядке бу авыруларны җибәреп тоже барабыз. Аннан соң безнең направление коронарография тоже моның буенча эш бара. Узган ел 66 кеше барган булса, быел 52 кеше, 14-кә кимрәк, потому что плановыйларны бездә әзрәк туктаттылар. Шуның белән бу кимри инде безнең. Аортокоронарный шунтирование узган ел 8 булса, быел 7. Бергә кимрәк. Стентирование узган ел 21 булган, быел 24, өчкә күбрәк. И обследование РКТ, КТ, МРТ. И безнең менә дару, мин исәплим, и КТ. Кеше ничек кайда КТ үтәргә тиеш? КТ төшмәенчә окончательно диагноз куеп булмый. Әйе. Аларга сез нәрсә тәкъдим итәсез, Рөстәм? Безнең квота бар, шул квота буенча яздырабыз аны БСМПда. Квота күпме инде ул? Квота безнең 400 гә якын, ни, КТ. Айлык? Айлык? Или еллыкмы? Еллык. Еллык 400. Еллык. Без аңа дополнительный хатлар яздык Минздравка, безгә аны Күпме соң бүгенге көндә не исполнено? Где-то бер 300 бар әле безнең үткәргән. Ну, анда җибәрәбез инде новость, но анда бик нык чират, потому что башка районнар да килә. Көнгә бер кеше, от силы ике кеше язалар анда. Рентген белән 100% не куя алмыйсың инде пока, шулай бит? Ну, хотя анысы да кирәк. Ә безнең бу приемга килгәннәр сез бөтенесендә дә рентген үткәрәсезме? Обязательно рентген үткәрәбез, ди. Рентген үткәрәбез, записывать итәбез, шуның буенча эш итәбез. Потому что 100% бөтен кеше дә бүгенге көндә көтү үткәреп тормый. Аның 100% өчен соң бара да алмыйлар. Базны быел узган ел 54 кеше булса, быел 47 кеше. Аларның 4 сәгать ярым эчендә 96 проценты илтелгән 45 кеше узган ел, ә быел узган ел 52 булган инде тоже. Инсульттан ничә кеше үлде безнең? Инсульттан. Арттымы, кимедеме? Үлемгә килгәндә инде безнең трудоспособный население безнең үткән айна 6 кеше үлде. От сервиса суд ДСКдан 2 кеше безнең, онкологиядән 1 кеше, заболевание эндокринной системы 1 кеше, заболевание органов пищеварения 1 кеше и от внешних причин 1 кеше булды. Исәп кенә. Барыбер. Эпопея, җәйге эпопеяны алып чыктылар. Аларга кирәк. Сез тәкъдимнәрегезне бирегез, өстәмә задача. И менә бит арабысы кимүгә таба түгелме? Шуңа күрә ни, үзләрен сакласыннар. Икенчедән, инде сезнең материал базагыз тулыланып торсын инде бөтенесе буенча да. Һәм менә мин әйткән мәсьәләләр инде. Төп гомуми шул, теге авылдан төшүчеләр бик нитеп кайтмыйлармы, керәлмәенчә өйдә анда нәрсә, сораулар юкмы? Малай безнең ниләр бар инде, Аймар, я, мин бар, диләр. Проблемасы юк бит инде, машина җитәрлек безнең, анысы юк. Алай инде юк бит инде. Авыл башлыклары, әгәр дә сораулары булса, җиткерегез давай монда. Узган елны Чаллыга җибәргәндә без 200 дән артык, 400 дән артык выездлар булды.